Менә быел тагын татарча диктант язу акциясы килеп җитте. Без районыбызның Аккалфак оешмалары бу акциядә ел саен килеп катнашабыз. Һәм менә бүгенге Булатов исемендәге лицей безне чакырып, көтеп ала һәм без зур оешканлык белән монда киләбез. Килүебезнең максаты инде төрле яшьтәге кешеләр булсак та, өлкән яшьтәгеләр дә, яшьләр дә бар. Үзебезнең менә татарча яза белүебезне тагын бер кат тикшереп карау. Һәм инде яшьләргә дә үрнәк күрсәтү, телне белүнең кирәклеген аңлату максатында килдек. Барыбыз да менә калфакларыбызны киеп, матур итеп 20-гә якын кеше килеп утырдык. Мәктәптә үзебездә бик матур итеп милли киемнән укучылар каршы алды. Укучылар шундый киң күңеллелек белән каршы алып, бик яхшы гына яздык. Текст сүзләре артык катлаулы булмаса да, тыныш билгеләре буенча инде кайран гына белемне искә төшерергә кирәк иде. Ләкин минем уйлавымча без барыбыз да максатыбызга ирештек, яздык дип уйлыйм, яхшы яздык дип уйлыйм. Һәм менә мәктәпкә дә рәхмәтемне белдерәм. Киләчәктә дә шушы менә рус мәктәбе булса да, балалар ишек төбеннән үк шулкадәр матур итеп татарча исәнләшеп каршы алалар. Без инде татарча сөйләшкәнлекне тикшереп, әмма ләкин саф татар телендә сөйләшә алалар мондагы балалар. Шунысына да күңел сөенә. Киләчәктә дә шушындай акциялар дәвам итсен инде. Телебезгә багышланган чараларны менә шулай яшь буын белән бергәләп, яшь буын белән өлкән буын бергә уралашып, шулай итеп алга таба да шундый чараларда катнашсак иде дип уйлыйм. Безнең максатыбыз шундый.